Шашып, шашып, сөеләсем килә омтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син, тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән бары синең белән Бәхетемне килә табасын. Бары тик син, тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Синең белән. Рәхмәт бик зур. Айдар абыйга зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. Концерт вообще шәп үтте. Айдар вообще молодец. Бу экзаменны ул үтте дип мин уйлыйм. Алдагыда да аңа уңышлар, әлбәттә. Күп кенә ишетмәгән әле яңа җырларны ишетергә туры килде миңа. Вообще молодец. Аллага шөкер, алга да шулай ук булсын. Молодцы. Бик әфәрин дип әйтәсе килә Айдарга. Әлбәттә, беренче концерты әзрәк каушау да сизелде, ләкин ул үзен җиңде дип әйтәм. Чөнки әле беренче тапкыр менә шушындый зур залда, зур тамашачы алдында чыгыш ясау җаваплылык та сорый. Әфәрин, киләчәктә уңышлар телим Айдарга, молодец. Концерт бик шәп булды. Айдар Ракипов шәп җырлый, молодец. Номерлары бик матур, костюмнары бик матур. Казанны бик матур итеп төшергәнсез, бик матур уйныйсыз. Зур рәхмәт чакырулар. Өметләрем акланды, миңа бик ошады концерт. Бик кызыклы шоу ясалган, бөтен әйбер бер-берсе артыннан бәйләнешеп бара, күңеллекле, бик матур. Бик матур үтте. Неожиданно, что шундый матур кыз җырлады, тавышы матур, миңа нык ошады. Дуэты бик ягымлы килеп чыкты. Тавышлары ошаган, тавышлары подходит друг другу. Вот. Бик матур килеп чыкты. Мне кажется, у каждого нашлась песня, которая ему понравилась. Вот. Мин шундый дулкынланып килдем. Мин әйт, Айдар әйтә, килерсең без, мин бүген имтихан тотам ди. Мин әйтәм, мин сиңа көч биреп торырга киләм, имтихан алырга килмим дим. Молодец. Мин ниндидер шундый әйбер көткән идем. Мин бик канәгать, молодец. Актерлык осталыгы ничек ничәле куерлык белән кызлар белән дә сөйләшеп тордык. ТНВга кастинг үткәреп торасы юк, киләсе сериалны төшергәндә Айдарны гына чакырырга кирәк главный рольгә дип. Вот. Бик рәхмәт. Айдарны чын күңелдән тәүге концерты белән котлыйм, аңа бары тик уңышлар телим. Sanki.